Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ат-тухуру шатрул иман." Чисталык иманның яртысы. Әлхамдулиллахи тамлаул мизан. Әлхамдулиллах сүзләре үлчәүне тутыра. Ва субханаллахи валхамдулиллахи тамлани ма байнас самаи вал ард. Субханаллахи валхамдулиллахи сүзләре күкләр белән җир арасында булган бөтен нәрсәне тутыра. Ас-салату нур. Намаз яктылык. Вас-садакату бурхан. Садака дәлил. Садака дәлилнең ике мәгънәсе бар. Беренчесе, ягъни садака дәлил ул нур, салкын нур. Һәм икенче мәгънәсе иманның дөрестлеген раслау. Иманның дөрестлеген, чынлыгын раслау. Чөнки садака бирүче, садака биргәндә садаканы үзенең уйданың малы күңеленнән алып бирә. Күңеленнән алып бирә һәм бу аның гамәле, аның иманының дөрестлеген раслаучы диләр галимнәр. Вас-сабру сияун вал-Кур'ану худжатун лака ау алейк. Сабырлык нур, Кур'ан синең өчен я инде сиңа каршы дәлил булып тора. Һәм бу сүзләрне без мәгънәсен синнән укыган идек. Ягъни Кур'ан синең өчен, әгәр син Кур'анны укыйсың икән, Кур'ан белән яшисең икән, мәгънәсен аңлап, димәк Кур'ан синең өчен дәлил булачак. Сине яклаячак, синең өчен булышчы булачак. Инде син Кур'анны укымыйсың икән, Кур'ан белән яшәмисең икән, димәк Кур'ан сиңа каршы дәлил булачак. Ягду фабаигу нафсаху фамугтиқуха ау мубиқуха. Барлык кешеләр дә иртән үз эшләре белән чыга, кемдер үз җанын Аллаһ ризалыгы өчен сата һәм аны азат итә, кемдер үз-үзен харап итә. Ягъни бу сүзләрнең мәгънәсе кеше иртән чыгып, ягъни дөрес юлда булып, гынахлар эшләмичә, гыйбадәт кылып йөри икән, димәк ул үз җанын Аллаһ ризалыгы өчен сата. Үз җанын Аллаһ ризалыгы өчен сата. Инде кеше иртән чыгып гынахлар эшләп йөри икән, Аллаһның кушканнарын калдырып, Аллаһ дигән нәрсәләрне эшләп, димәк бу кеше үз-үзен харап итә.